Hangi saadik? Мәскәүдәге Мәскәүдәге 20-26 номерлы. Мен анда бик ошый. Минем дусларым күп, без анда ашыйбыз, эчәбез, җырлыйбыз, биебез, йоклыйбыз. Зырлыйбыз, биебез. И тагын урамга чыгабыз, тагын ашыйбыз, рәсем ясыйбыз, занятия эшлибез. Мен анда бик ошый, бик күңелле деген. Нестәмдә өйрәтәсез? Стихотворениеңне читасызбы? Вообще, милые мальчишки, мы откроем вам секрет. Лучше вас на белом свете никого На нет. свете нет. А татарча беләсезме? Айди. Без әбине яратабыз. Нинем даран әбине. Иде, чыдап. А? Кваби, кызым әйде. Нам нужен парик хороший. Да, Вот нормально. ханы икенчеләре килә. Давайте, Шавкат. Молодежь, Молодежь. килегез. Айдар, Шавкат, келіңіздер мында? Это ваше, да? Вот. Один наш. Вот это. Шавкат, келелі бас әлі. Келелі мында, басып тұралы.